Хәбир Ибраһим. Килермен җаным. Бу бәхет төненнән тамам шаршардай хәлгә җиткән Әнсар бик сокланып кына кызны озатырга чыкты. Минем өчен юкка акча түгәсе булма дип кыз Әнсарга таксида тотарга кушмады. Иң соңгы троллейбусны көтеп алып, шуңа ялгызы гына утырып китте. Бер-берсен охшамаган, бер-берсен кабатламый торган бу төннәр Әнсарны тәмам бәхетле итте. Розалияны ул тагын да көчлерәк яратты. Розалия үзе дә бу дөньяны Әнсарсыз күз алдына да китерә алмас хәлгә килде. Ул һәр вакыт Әнсарны юксынды. Университетта дәресләрендә калдыра башлады. Әнсар берәр җиргә чакырса, ул шиксез шатлана иде. Әгәр Әнсар берәр көн күренми торса, ул аны эзләп килә торган иде. Бер көнне Әнсар аңардан хәтта сәлам хаты да алды. Кәгазь картоннан чәчәк формасында кисеп ясалган хатны Розалия ишек астына кыстырып киткән иде. Чәчәкнең һәр бер тәлгәшендә эре төсле хәрефләр белән сөеклем, бердән-берем, падишаһым солтаным, гомергә бергә, көзге мәхәббәтем дигән сүзләр язылган иде. Бер көнне Розалия үзенең шигырьләрен алып килде. Алар юка гына дәфтәргә язылган иде. Утны сүндереп, шәм кабыздылар. Тыныч салмак тавышы белән Розалия үзенең һәр бер язган шигырен җиренә җиткереп, хисләнеп укыды. Тынык шәм яктысында укылган бу серле шигырьләр Әнсарга бик нык тәэсир итте. Нәрсә турында иде соң алар? Яшәү, үлем, кайгы-хәсрәт, кичеккән мәхәббәт. Әле дөньяны яңа гына таный, аңлый башлаган Розалияның шундый тирән уйлар, шигъри хисләр эчендә бәргәләнүе Әнсарның исен алды. Үзенең кемгәдер ияреп язган шигырьләре, тозсыз такмаклары өчен бик нык уялу хисе кичерде ул. Менә кая фаҗига, менә кая тормышның, яшәүнең мәгънәсе дип уйлап утырды ул, Розалиядан күзләрен дә алмыйча. Кызганыч, ул юка шигырь дәфтәре Розалияның үзе белән бергә юкка да чыкты. Шуны саклап кала алмаганына соңыннан күпме үкенде Әнсар. Әнә шундый шигъри төннәрнең берсендә Розалия Әнсарда кунып калды. Әнсар аның калуына каршы килеп, әнисе белән куркытып караса да, Розалия күнмәде. Иртәгесен Әнсар кызны өенә кадәр озата кайтты. Өйгә керергә базмыйча, чит подъезд каршында туктап калдылар. Өйгә кайтмаганына инде үкенә үк башлаган Розалия тәмам күңелсезләнеп, буйыгып калган иде. Әнсар да ни әйтергә белмәде. Розалияны үзе белән өйгә алып керергә теләде, тик Әнсар киреләнде, каршы килде. Әллә аягы тартмады, әллә кызның анасыннан курыкты. Ни өчендер Розалия өчен акланасы да, җавап тотасы да килмәде аның. Кермисеңме? Юк, кереп тормам инде. Нигә? Төне буе җүнләп йоклый алмадым, арыдым дигән булды Әнсар. Кайтып ял итеп алырга кирәк. Качасыңмы? Качмыйм. Нигә качыйм? Син бит әнине яхшы беләсең, диде Розалия, көзге яфрак сыман калтырап. Кунарга кайтмаган өчен үтерәчәк бит ул мине. Мин сиңа нәрсә дидем? Өйгә кайт, озатып куям дидем, син? Әнсарның тавышы тупас, катгый иде. Әйтерсең, аны бүген иртән алыштырып куйганнар. Төннәрен Розалияның колагына пышылдаган ягымлы сүзләр онытылган. Әнсарны тизрәк моннан китү, кыздан кутылу теләге генә биләп алган иде. Мин бит сине гаепләмим. Әйе, мин үзем гаепле, диде кыз. Минем синең янында гына каласым килгән иде. Мин сине... Розалия сүзен әйтеп бетерә алмады, елап җибәрде. Әнсар аны юатырга, тынычландырырга кереште. Бер генә юл кала, диде Розалия Әнсар аны кочагына алгач. Ишетәсеңме? Бер генә юл. Нинди? Сора мине. Сорарга? Сорарга гына, алырга димим бит. Беренче юлга әнинең ачуын басарга гына, тынычландырырга. Аннан соң күз күрер әле. Әнсар бер сүз дә әйтмичә, озак кына дәшмичә торды. Ниндидер кара йылан узып китте аның күңеленнән. Әнсарны өйләндерер өчен генә анасы белән кызы тарафыннан эшләнгән нәрсә түгел микән дигән кара уй йөгереп үтте. Егет кешенең сүзе бер генә була, Розалия, диде ниһаят Әнсар. Әгәр мин сорыйм икән, мин алам да, тик хәзер түгел. Бүген түгел, ишетәсеңме?
Минем өчен кинәт кенә булды бу. Миңа уйларга вакыт бир. Кайчан киләсең? Бүген, төштән соң. Бәлкем, килермен, яме? Көт. Мин килермен. Килерсеңме? Килермен, җаным.